Тапшыруыбызның матур бер сәламен без Иске Мастяк авылына юллыйбыз. Бүген әлеге авылда гомер кичерүче Насыровлар гаиләсе Илдус һәм Рита 30 еллык энҗе туйларын каршылыйлар. Күркәм гомер бәйрәмнәре белән ихластан аларны Ханбиковлар гаиләсе котлап, иң матур теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Кадерлеләребез Илдус һәм Рита, сез авылыбызның гына түгел, районыбыз күләмендә дә үрнәккә куярлык матур пар булып гомер кичерәсез. Алда да Раббым, бәла-казалар, кайгы-хәсрәтләр гаиләгез янәшәсенә килмәсен иде. Сездә ярдәмчел, тырыш туганнарыбыз булу белән без шиксез бәхетле. Язмышның кырыс җилләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә балалар, оныклар бәхетенә куанып яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, бәхетле көннәр генә телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗерен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәвфыйгын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Тигезлек белән гомер көзләрен дә, кышларын да кайгы-хәсрәтсез каршыларга язсын. Пар балдаклар киеп кул куйдыгыз, икәү бергә гомер итәргә. Насыйп булды сезгә җитәкләшеп гомер үрләренә җитәргә. Никахлашу туе, кызыл туй. 1 елдан соң була кәгазь туй. Инде 5 ел яшәгәчтән була диләр ситсы туй. Унда гөлле, 15 бәллүр, 20дә бронза туй. 25 көмеш булса, 30 була энҗе туй. Кәгазен дә, бәллүрен дә, көмешен дә үткәнсез. Инде менә тату гына яшәп, энҗе туйга килеп җиткәнсез. Яшисез сез туеп һәр вакытта бер-берегезнең җылы кочагын, кадерләрен җуймый саф хисләрнең сүндермичә сөю чагын. Мәхәббәтнең татлы җимешләре, сөйкемле батыр улыгыз, үстердегез бергә, насыйп булсын, үткәрергә алтын туйыгыз. Тормыш итү тоташ шатлык түгел, булды аның кырыс чаклары. Яшәдегез бергә куеп инне-ингә, арагызга кертми атларны. Бер-берегезгә ныклы терәк, иптәш, сердәш булдыгыз. Давыл яңгырларга бирешмичә һәр булганын җиңә тордыгыз. Киләсе көннәрегездә үтсен гел бергә. Тыныч тормыш, сәламәтлек бездән теләк шул сезгә. Хөрмәтле Насыровлар гаиләсе, матур энҗе туйыгыз белән ихластан котлыйбыз. Якыннарыгыз юллаган җырны бүләккә юллыйбыз. Better